Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта куелган чикләүләр игенчеләрне чыныктырырмы яки үзебездә җитештерелгән орлыклар үзләрен ничек күрсәтә? Яшел чәчеләр уңыш җыя. Уңыш һәм кыенлыклар турында Нармынка хуҗалыгында сөйләштек. Аударыш чемпионы Илнур Гобайдуллин Күкмарага татар атлары кайтартмакчы. Ул җирлегеннән безнең репортаж. Тарихыңны бел һәм рухи байлыгыңны арттыр. Казан кооператив институтында хәйрияче сәүдәгәрләргә багышланган конференция узды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бөек Тукайыбыз әйтмешли, әкренләп кырлар буш кала. Бөртеклеләр амбарларга урнашты, әмма техник культуралар һәм яшелчәләрне җыеп бетерәсе бар әле. Безнең игенчеләр моңарчы кукуруз гибридларын, көнбагыш орлыгын чит илләрдән сатып алып үстерә иделәр. Соңгы вакытта илебезгә карата кулланылган чикләүләр читтән орлык кайтартуны туктатты. Күптән түгел Мәскәүдә үткән алтын көз күргәзмәсендә Россиянең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев без читтән орлык сатып алып уңышлыгына аны үстердек. Кызганыч, үзебездәге орлыкчылык белән шөгыльләнү аксады. Селекция һәм генетика кагазда бар, гамәлдә юк иде. Хәзер безгә чит ил сортларына көндәш булырлык, үзебезнең сортларны әзерләүне бизнес дәрәҗәсенә күтәрү мөһим диде ул. Шулык кукурузны гына алыйк. Ныклап терлекчелек белән шөгыльләнүче хуҗалыкка шушы кырлар патшасыннан башка мол һәм сыйфатлы продукция җитештерү мөмкин түгел. Көнбагышны табышлы культура буларак күп хуҗалыклар чәчү әйләнешенә кертте. Быел көнбагышка да бәя без көткәнчә түгел ди аны үстерүчеләр. Узып баручы сезонда бу культуралар ниятләнгән күләмдә чәчелгәнме соң? Читтән кертелмәгәч, орлыкларны каян юнәткәннәр? Бүген үзебезнең орлыклар бармы? Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме әнә шул сорауларга җавап эзләде. Орсис агрограф фирмасы 1100 гектар кукурузны силоска салу өчен игә. 800 гектардагысын бөртеккә суктыралар. Салынган силос ел сайын лабораториядә тикшерелә. 1 килограмм силоста якынча 320 грамм крахмал барлыгы күренә. Основной Россиядә җитештерелгән сортларны алырга булдык. Без аларның фау дибез инде төрле фаулары алдык. Менә без беренче уборканы башлаган идек, без Машук 171 дигән гибридтан. Хәзер менә җиттек Машук 220-гә. Хәзерге вакытта убирайта торган кукурузның без аны сухое вещество дибез инде 35%. Хәзер менә бу Машук дигән гибрид тоже импортлардан калышмаганлыгын аңладык. Үзебезнең сорт сыйфат ягыннан калышмый, ә менә бәяләренә килгәндә аерма сизелә. Чит ил сорт гибридлары 1 гектарный нормасы дип әйтәбез инде аның 10 000 сум тирәсендә тора. Үзебезнең российский гибридлар 3500 сум. Инде бөртеккә игелә торганын да суктырырга керешкәннәр. Суктырылган кукурузның дымлылыгы 35%. Безнең төбәк өчен 30% тирәсе булса яхшы инде, бәрбер киптерәсе. Уңышы гектарыннан 85 центнер чыга. Безгә орлык сатучы компанияләрдән без канәгать. Алар без берничә компания белән эшләдек. Агролизинг без алардан основном силс гибридлар алдык. Казан Агрохим сервис, алардан бөртеккә суктыра торган кукуруз семенәсе алдык. Республикада быел 80% үзебездә җитештерелгән кукуруз орлыгы чәчелгән. Ә менә игелгән көнбагышның 30% гына безнең илнеке. Семенке буенча достойный дип әйтегендә алмашка килердәй орлыклар бар. Алар тоже менә безнең бик зур компания, Агроплазма компаниясе. Бик яхшы семенке орлыклар җитештерә. Алар безнең Татарстанга да күп кенә кайта. Безнең Татарстанда аларның сатучылары төп дилдерлар дип әйтгәндә бар эшлиләр. Алексеевский районының элита хуҗалыгы быел көнбагышның үзебезнең илдә җитештерелгәнен чәчкән булган. Бүген инде суктыра башлаганнар. Гербицидтар сиптерми генә игелгән кырдан белгечләр канәгать. Сорт Беллас нас порадовал в этом году. Беллас сорты безне куандырды быел. Уңышы яхшы. Гектарыннан 22 центнер чыга. Дымлылыгы да нибары 10% кына. Кислотность минимальная, поэтому скидок очень мало. Это очень важно для этого сорта. Күрәсез, әлегә үзебездә җитештерелгән орлык кулланучылар уңыштан канәгать. Безнең бар отечественный гибридлар, гибридов НИ кукуруза, город Пятигорск. Алар по урожайности, по содержанию крахмала и сырого протеина ничуть не уступают импортным. Сез уже килдегез безгә, карадыгыз. Без Лаешки районында Нармынкада үткәрдек опыты. И вот опытные данные говорят о том, что урожайность
от 75 до 80 центнеров с гектара получились. Это такие гибриды, как Машук 171, 172, гибрид Байкал, Машук 1020. А содержание сырого протеина 10-11%, содержание крахмала 65-67%. Это ничуть не уступает импортным гибридам. Үзебездә җитештерелгән гибридларга киләчәктә сорау тагында артачак дигән фикердә Рөстәм Гайнуллин. Я думаю, на следующий год у нас будет потребность еще больше, в связи с тем, что Мясохоз Россия планирует ввести квотирование на импортные гибриды, импортные семена. Наши гибриды кукурузы, подсолнечника, я думаю, будут очень востребованы, потому что не уступает по качеству урожайности, а по цене в разы ниже. Яшелчә үстерү белән дан казанган фермер Илшат Гомәров та техник культураларга мөрәҗәгать итә. Чөнки табыш китерә торганнарында чәчү әйләнешенә кертсәң, ике яклап отасың дигән фикердә ул. 22 центнер алып эшләгән очракта рапсның рентабельности бик зур булды безнең өчен. Вегетация санап караганда 110-120% анда рентабельность. Ул зур цифра. Безнең основной рапс белән заниматься итә Липецкий научно-исследовательский институт рапса, алар жыл сайын чыгарып торалар, значит, төрле сортларны. Но аларның хәзер бар новинка, которая не уступает зарубежным гибридам. Форпост дигән уникальный, великолепный, значит, рапс. Рапс ничек кенә файдалы булмасын, аны игүчеләрне умартачылар бик яратып бетерми. Илшат абыйның андый проблемасы булмаган. Дөрес препаратлар кулланырга кирәк ди ул. Бигрәк тә биопрепаратлар сиптерү яхшы нәтиҗә биргән. Моны белгечләр дә киңәш итә. Проблема по рапсу тоже есть. То, что пчеловодами настоящая война. Умартачылар белән аңлашылмаучанлыклар килеп чыга. Химик препаратлардан кортлар зыян күрә. Без быел Башинкомның биологик инсектицидларын кулланып карадык. Умарталарга зыяны юк, арзан да. Кәбестә киясенә дә нык каршы тора. Әлбәттә, бүген һәркем табыш алам дип эшләргә омтыла. Әмма базар мөнәсәбәтләре кайчак аграрчыларның өметләрен шелпәләмәдә китерә. Монысы хакындагы фикерләр белән киләсе тапшыруда уртаклашырбыз. Быел Россиядә 130 миллион тонна чамасы бөртеклеләр җыелачак диде белгечләр. Бу яктан күңелебез тыныч. Моның кадәр ашлык үзебезне тәэмин итәргә дә, сатарга да җитәчәк. Яшелчәләр ничегрәк уңгансың? Әгәр яшелчә үстерү белән шөгыльләнергә уйласаң, иң беренче яшелчә саклау урыннары булдыру зарур. Юк икән, димәк яшелчәңне көздән арзанга сатарга туры киләчәк. Башкалабыз халкын әлегелектән тамыр азык һәм кәбестә белән Лаиш районының Нармынка хуҗалыгы тәэмин итеп торды. Көзге чорда шәһәрнең завод-фабрикаларында эшләүчеләр автобусларга төялеп шунда юнәлә иде. Ә хәзер ничек соң? Быел кәбестәне 60 гектарда үстергәннәр. 90 гектар кызыл чөгендер һәм 200 гектар бәрәңгеләре бар. 2017 елдан башлап Нармынка хуҗалыгы Тат агролизинг оешмасы карамагында. Быелдан анда 3 елга исәпләнгән яңа проектны тормышка ашыра башлаганнар. 44 мең тонна яшелчә саклау урыны төзелә. Сугарулы җирләрне 1700 гектарга җиткермәкчеләр. Бүген яшелчәгә сорау зур ди җитәкчеләре. Зур кибетләр һәм департамент белән дә килешүләр имзаланган. Аларны кыш дәвамында яшелчә белән тәэмин итеп торырга кирәк. Димәк, саклау урыннарыннан башка килешүне үтәп булмаячак. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Нармынка хуҗалыгы быел икенче икмәкне 200 гектарда үстергән. Бу үткән елга караганда 20 гектарга күбрәк. Уңышыдан начар түгел. Уртача гектарыннан 340 центнер чамасы. Ә менә бәрәңге алу җиңелләрдән түгел диләр. Даими күзәтелгән явым-төшемнәр комачаулый. Бу кырдагы эш тулысынча механикалаштырылган. Быел яңа комбайнда сатып алганнар. Ул үзен 3 елда акларга тиеш. Может работать и во влажную погоду, и, как бы сказать, с наименьшими потерями по сравнению с комбайном прицепным Грима. И по производительности в хорошую погоду может заменить 3 прицепных комбайна DR-1500 производства Грима. Яңасыннан башка тагылма комбайннар да бар. Монысы 4 буразнаны бер юлы казый. Туфрак җиңел түгел, коры вакытта тизлекне арттырырга, күбрәк мәйданда бәрәңге алырга мөмкин ди Альберт Галимов. Дани комбайны инде аның белән бәрәңге, кишер, чөгендер ниләрен алырга була. Алып барганда 4 рәтне алып бара ул. Погодасына карап, җыгышта бик шауп булмый. Шауп арсаң комбайны тыгылып бара. Ә булай кыры ни булганда эшләргә була инде. Хуҗалык нигездә бәрәңгенең 2 төрле сортын игә. Уңышка килгәндә икесенеке 2 төрле булган быел. Сорта мы производим Галла, Red Lady. Вот сегодня находимся на этом поле, убираем Red Lady. Урожайность примерно 260-200
70 центнеров с гектара здесь вот идет. Она вот крупная, но ее мало в корне. Гала мелкая нынче получилась, но много. Янәшә кырда кишер алу белән мәшгульләр. Транспорт чараларын нәтиҗәлерәк файдалану өчен кишерне әнә шулай басу башына җыялар. Өстенә салам түшәп куйгач, вак-төяк салкыннарга бирешми икән. Ә инде техникалар бушау белән аларны складларга ташып куячаклар. Яшелчәнең су яратканын беләбез. Нармынкада сугарулы мәйданнар 800 гектарга җиткән. Менә су септергән җирдә бәрәңге, кишер, чегендер бик яхшы. Кырыйларында әгәр су җитмәгән җирдә начаррак. Су сибергә кирәк. Быелгы җылны бигрәк тә. Кәбестә мәйданы 60 гектар быел. Аны кырдан җыюда кул хезмәте кулланыла. Булай эшләгәндә кәбестәләр чиста җыелады Хөсәен Хәсәнов. Кәбестә җыю комбайны да бар үзе. Анысын бәрәңге алып бетергәч эшкә җигәчәкбез диләр. Халык күбрәк булса, яхшырак. Бу машина бераз не производительный, аннары не яфраклары белән чыгара. Халык чипчис әйттереп, аны сортировать итәргә кирәкми. Ятыгы сортировать итәргә кирәк була. Хәзер сразу бүгеннән башлап холодильный установка итәбез. Нармынка хуҗалыгында даими эшчеләре җитәрлек, ә менә көндәлек эшкә атлыгып торучы юк диләр. Килгәннәре дә өлкән буын вәкилләре. Яшьләр эш юк дип зарланырга ярата. Монда бит көндәлек түләү дә аз түгел, 1500 сумга кадәр җитә. Шуңа бу апаларны автобус белән күрше республикалардан алып килергә мәҗбүрләр. Кырдан җыелган яшелчәне кышкы саклауга кую складларында да эш кайный бүген. Бәрәңге аралау линияләре кул хезмәтен шактый җиңеләйткән. Әмма кул көченнән тулысынча китеп бетеп булмый әле ди Илдар Габдрахманов. Hava tıraşı yerek bilse 250-300 ton alırız kendine. Bu sklad 4000 tonu berengesidir. Birinci asikta kadir aklar dini bara, ikinci aklar dini de lişini bara, üçüncü asikta suşku bara. Bu sene de ruşunda bakka kuabız kiptirev. Dördüncü asik bulamızsın. Bu skladны 3 ел элек төзегәннәр. Калганнарына да ремонт ясалган. Биредә бүген икенче икмәкне саклауга кую белән бер рәттән сатуга чыгару өчен дә әзерлиләр. Сакланыш бик яхшы дип бәяләнә. Bu skladda 2 yıl sakladık. Berenge bik matır çıktı. Evet saklandı. Otomatik işli. Bu bulsa 5% bozuldu. Bir kişilik berenginde çıkarıp taşımadık. Şu kırak balga nege vaga şonda yeni zavaytып bardı. Кәбестә кызыл чыгындырның сакланышы өчен Раушания җаваплы. Кәбестәнең нигездә тузлый торган сортларын үстерәләр. Быел уңышы мул, барысында сыйдырырлык урыннары җитәрлек. İşçilerimiz biraz yetişmese de Çuvaşı'dan, Mariyaklarından Allah'a şükür kileler, buluşalar. Hizmet meselesi bilen de, tülöv meselesi bilen de Allah'a şükür ay sayın zarplatlarını alıp durabız. Bütün şartlar tuğdurulgan. Jitekçilerge rahmetten gayi bir sözümüz de yok. Bugünkü günde çıgındır mine bizning bik teminiz bardo degen sort çıgındır. Ana yıl sayın oturtabız, yıl sayın şehir halkıda barımızda rahatlanıp aşıyız. Hazırgısı vakitte bizning 700 tonnaga yakın çıgındır salıngan. Әле алу devam ете. Kırlarda әле küp. Республикада яшелчә игү мәйданнары шактый киңәйсә дә ихтыяҗ бар икән әле. Шуңа да сугарулы мәйданнарны ел сайын арттырып торалар. Безнең яшелчә буенча елдан-ел азмы-күпме дефицит бар иде инде. Быелгы елда ул дефицит бар. Безнең шама белән алганда где-то 75-80% үзебезнең таләпләрне каплыйбыз без. Әгәр шәхси хуҗалыкларның мәйданнарын исәпләп алганда безнең шама белән 800 мең тоннадан артык бәрәңге булачак быел, Алла берсә. И 260 мең тоннадан артык яшелчә. Әлеге уңайдан Нармынка хуҗалыгының инвесторы булган Тат Агролизинг оешмасы яшелчәчелекне үстерүдә яңа проект башлаган. Зур яшелчә саклау складлары төзергә тотынганнар. Монда 44 мең тоннага комплекс төзелә. Шул 3 елда бу проектны без хәл итәргә планлаштырабыз. Общий проектны исәпләсәк, безнең 1 миллиард 600 миллионга чыга бу проект. Чөнки бу проектка кергән сатып алу бүгенге күрсәткән яңа техника, бәрәңге комбайннары, аннары складлар ниләре җиһазлары. Әлбәттә, бу сумманың 30%-ын хөкүмәт субсидиялый. Азат Илдус улы республика җитәкчелегенә рәхмәтле. Әле алайда мондый күләмле эшне кредитларсыз гына башкарып чыгу мөмкин түгел. Бүгенге көндә безне нәрсә борчый? Без бит инде бу проектны шул ук кредит акчасына, кредит финансына эшлибез. Шуңа күрә инвест кредитларны тоже кайтарырга вакыт җитә. Ул акчаны барыбер да без
продукцияны сатып кына түлей алабыз кредитларны. Шуңа күрә әзрәк бәяләр үсеп китсә, җиңелрәк булыр иде кредитларны түләп бетерергә. Бүген бәрәңгенең килограммын 18 сумнан саталар. Аның үз кыйммәте 9 сум 50 тиен. Ә менә кәбестә бәясе 8-9 сумга. Алдан төзелгән килешүләр нигезендә аны сатмый да булмый. Гомумән, сату белән кыенлыклар юк. Әнә шул бәяләр генә артык түбән тәгәрәмәсен дигән фикердә яшәүчеләр. Былтыр да, быел да сбыт белән проблемалар юк. Без гадәтчә ярмаркаларда инде сатабыз һәм тендерларга катнашып, үсеннәргә сатып җибәрәбез. Казанның департаментына сатып җибәрәбез. Кибетләр белән, базарлар белән эшлибез. Сатулар белән проблема юк. Әгәр дә бу корылмалар төзелеп сафка басса, Нарманка хуҗалыгы 5 елдан соң 70 000 тонна яшелчә үстерә башлаячак. Ул вакытта үзебезнең республикада булган ихтыяҗны капларлык яшелчәбез булыр дип фаразлый белгечләр. Татар атларының доны бүгенге көндә Татарстанда гына түгел, чит илләргә дә таралган. Борынгыларның татар атларына атланып аударыш ярышлары да яңартылды хәзер. Хәтта быел Татарстанның иң көчле спортчылары дөнья күләм күчмә халыклар ярышларына да чакырылган иде. Шулар арасында Күкмара егете Илнур Гобайдуллин да бар. Быел ул аударыш көрәшендә беренче тапкыр үзен сынап караган егет. Башта республика беренчелегендә җиңеп кайтса, аннан соң Арча районында узган ат көнендә беренче урынны алды. Кызык факт, аның белән беренчелек яулаган атны Илнур беренче мәртәбә ярыш көнендә генә күрә. Үзе атлар асраса да татар токымлы аты юк әле. Ә бит аударышта көрәшченең физик халәте генә түгел, ат белән бер-берсен тоя, аңлый белүе дә бик мөһим. Кыскасы, төрле ат белән уртак тел таба ала торган егет белән сезне дә якынданрак таныштырырга булдык. Мәктәпне тәмамлаганда Илнурның хыяллары гел башка була. Спортка мөкиббән егет ат чабышын, татар көрәшен үз итсә дә, физик культура укытучысы булам дип хыялланмый әле. Китәс килгән поварга, чөнки мин пешерергә бик яратам. Поварга китерме дип йөрдем дә, яшьләр арасында әйбәт көрәшәм мин. Вакытта шуннан соң Арчага чакырдылар. Арчада укыганда да укытучы булырга бик ашкынмы егет. Укып кулына диплом алганнан соң барыбер дә эшләп карарга була. Күкмара аграр көллиятендә яшүсмерләргә дәресләр бирә башлауына да 7 ел вакыт узып киткән. Балалар белән эшләү кызыклы, алар күңелсезләнергә урын калдырмый ди Илнур. Ә укучылары исә Илнур абыйларының дәресләрен көтеп ала. Әйбәт укыта. Безне военныйга йөрәтә инде так. Нагрузкалары әйбәт. Чепчин егетләрне ясый инде ул, нык егетләр. Үзе дә бит Илнур абый спортсмен. Илнур абый бик тырыш, уңган, көчле укытучы. Андый укытучылар дөньяда бик күп димәсе, без аны үрнәк алабыз. Илнур көллияткә килгәннән соң укучыларның спортка тартылуы, кызыксынуы артты ди хезмәттәшләре. Ул килгәч, шактый безнең спорт мероприятияларында әйтик укучылар, бирәктә көрәш ярышларында укучыларыбыз бик актив катнашып, республикада призлы урыннар ала башладылар. Ул инде иң беренче чиратта студентларга үрнәк дип әйтергә мин. Чөнки иратка хас булган сыйфатлар барысы да барында ярдәмчел, тәрбияле, мәрхәмәтле. Илнурның буш вакыты юк та диярлек. Авылда туып үскән малайлар арасында ат яратмаучылар юктыр. Аңа 1 яшь тулган вакытта әтисе ат алып кайта. Ә менә 3 яшен тутырганда ат өстенә менгереп утырталар аны. Бездән кашып китеп, шу авыл көтүлекләрендә йөреп, ат өстендә шулай өйрәнде. Шу ни инде? Улым һәр башта әтиеңнең ни һәр синдә шуның белән агуланып биттең инде. Шуңа кирип киттең улым дип әйткән сүзләрем булды. Мин аннан риза. Кызганыч, улының күңеленә атларга карата мәхәббәт орлыклары салган Җәүдәт абый юк инде. Әмма Гобайдуллиннар хуҗалыгында атның битеп торган вакыты булмый. Әтисенең эшен Илнур дәвам итә. Биредәге атларның барысы да чабышкылар диярлек. Кичкенә балаларны утыртып йөртү өчен араларында пони да бар. Бу малкайлар авыл малайларын кызыктырып тора. Шуңа Гобайдуллиннар ишек алды бала-чагадан өзелми. Әтисе аның бик әйбәт кеше, ярдәмче, хосан кесендә шундый бик җайлы кеше, рәхәт. Илнур да шуңа ошаган. Чабышкылар Илнурның горурлыгы. Араларында гарәп токымлысы да бар. Аны күптән түгел генә сатып алган ул. Исеме Мадагаскар. Бу чабышкыга хуҗасы зур өметләр баглый. Быел чапты, районда Күкмарада 2нче килде. Балташта 3нче килде. Монда Күкмара районнарда 1-2 кеше сөйләшеп килде.
Кичкенәдән үк әтисе белән атлар янында үскән егет аларның телен дә аңлый бугай. Аларның сәламәтлеген дә кайгыртып тора. Ширләп китсәләр үзе дә алый да. Әле бу юнәлештә авылдашларына да булышырга туры килә икән. Ул бит инде теге гөл ат янында баш күренә, ул бит күрсәтә. Шаурта эченә карап тора, ул үзе теге теле булмаса да күрсәтәсе килә, хаҗир аткан. Илнурның атларны аңлый белүен без үз күзләребез белән күрдек. Тыныч, сабыр һәм атны яраткан кеше каршыбызда басып тора. Бу саф инглиз токымлы 6 айлык тайны Илнур әле күптән түгел генә алып кайткан. Тагын бер елдан соң гына чабышларга әзерли башлаячак ул аны. Чабыш атын иң беренче кешеләргә тирә-юньдәге мөхиткә ияләндерергә кирәк. Әнә шулай сөйләнә атларын иркәли Илнур. Бахбайлар да аңа җылы мөнәсәбәтләре белән җавап кайтара. Илнурның хыяллары да зурдан. Ат спортын үстерәсе, балалар өчен ат спорты мәктәбе ачасы килә аның. Тик моның өчен урыны да, акчасы да кирәк. Бу чабышкаларны бөтен район буйлап бер үзем тотам, нишләп алмыйм. Юк. Җәптәртеге савалты вакытында гына кирәк ул кешегә. Савалты җиткәч алыр аталар, әпкәйнең атларын бөтенсен җыеп дип. Чөнки районда савалт чабыктыгы алып булмый чабырга. Бу соңгы ел бренди теге ипподром шикелле бренди спортивный школа, балалар да өйрәнеп үсәләр, теге урамда тегеннән сугылып йөргәнче дип әйтәм инде. Бу барбар теге хайван янында үскән кеше начар булмый инде. Илнурның тагын бер хыялы татар атларын алып үрчетү. Быел ул беренче тапкыр аударыш ярышларында катнашкан. Башта дустына иптәш буларак кына барып республика беренчелеген отып кайткан. Аннан соң Яңа Кырлайдагы ат көнендә дә беренче урынны алган. Чистая победа! Кубок китә Кукмарага! Губайдуллин Илнур! Булар барсы да чит ат белән яуланган җиңүләр. Атларны читтән генә карап торырга өйрәнгән кешегә бу сәер дә тоела. Ничек инде беренче күрүдә ат белән уртак тел табырга була. Атка теге менә янына килгәндә үк теге үзеңне куркытмыйча киясең икән, үзеңне теге главный итеп хозяин итеп күрсәтәсең икән. Ул сиңа любой вакытта буйсыначак, хоть кеше аты булса да. Просто үзеңне дөрес тотарга кирәк, алар сизәләр бит, ул теге хайван, бөтен хайван сизә ул. Үзеңне куркып киләсең икән, эт янында бу мине тишинне хәзер дип, ул тишәми торган тәтешләргә мөмкин. Шуңа үзеңне теге уверен тотып килү булышабыз дип уйлыйм. Әлбәттә, физик көч, атны тоя белү, тиз реакция көрәшче буларның барсына да ия булырга тиеш. Кукмара районында аударыш буенча чемпионы бар. Тик татар атлары гына юк. Атлар тоту акча чыгымы һәм физик тырышлар таләп итә. Илнур үзе әйтмешли, теләк көчле булса, вакыт та, башкасы да табыла. Инде киләчәктә Илнурның хыялларының чынга ашуын да күрергә насыйп булсын иде. Кичә Казан кооперация институтында меценатлар һәм татар сәүдәгәрләре турында 3нче халыкара конференция узды. Аның кооперация институтында узуы очраклы түгел. Булачак сәүдәгәрләр үзләренең тарихын белергә тиеш. Элеккеге сәүдәгәрләр хәйриячелек белән дә бик теләп шөгыльләнгән. Мәчетләрдә салдырган, мәдрәсәләр тоткан, китапларда бастырган. Кыскасы, сәүдәгәрләр рухи яктан да бай кешеләр булырга тиеш. Конференцияга кадәр тарихны яктырткан хәйрияче сәүдәгәрләр хакындагы язмаларга бәйгедә игълан ителгән иде. Бәйгегә 50дән артык кеше язмасын тапшырган. Кемдер күренекле шәхесләр турында бәян итсә, араларында нәселләренең сәүдәгәрләр булуында шәрехләгәннәре бар. Ә менә Васил Абдуллин үзе яшәгән Байлангар авылы мәчете һәм аны төрле елларны төзеткән һәм төзекләндереп тоткан хәйриячеләр турында язып чыккан. Бу кешеләрне меценат дип әйтергә була, чөнки алар чынлап та эшмәкәрләр. Алар һәрберсе өчесе дә, менә мин санап киткән, берсе аның авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнә, иген үстерә, берсе аның рестораннар хуҗасы, һәм инде икенчесе кибетләр. Өченчесе кибетләр тота. Менә шушы татар традицияларын бүгенге балаларга бирер өчен менә шундый конференцияларны уздырабыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 28 октябрь кичендә очрашырбыз. Сорау тәкъдимнәрегезне безнең WhatsApp номерына язып җибәрә аласыз. Аралашып торыйк, исәнлектә күрешергә язсын.